Қыш бабай сандығы акциясы дәвам ете. Бүгін көңіл радиосы ойыштырған шарада жеңген тыңлаушыларға бүлеклер тапшырылды. Вағда етілген күнкөріш техникасынан тыш телекомпанияға келген қонақларына сюрпризлар да күтті. Шал телевизия нәрсәле яши, ишек қойда нәрсә төшерелә. Біз енді сізге шуны сөйлербіз. Қонақлар ғажапланып һәм қызықсынып студияларны күзәтә. Көңіл радиосында барған акцияда жеңүчеләр өчен Шалу телекомпаниясы буйлап экскурсия көтелмәгән бүләк булды. Бәләкәй генә бинада ничә төрле студия, ничә төрле менә көңіл радиосы да шушында ук урнашкан, шушы бик гаҗәпләндерде. Яраткан радио студияләренә килер өчен аларга барысына да сынау үтәргә туры килгән. Иң авыры туры эфирга чыгу. Меңләгән шалтыратучылар арасыннан берсенә генә бәхет елмая. Шалтыраткач хәзер каушадым да төштем. Югалдым да куйдым, әйтем, дөрес җавап бирәсем жарары. Уйлап, җиңдем инде бара торгач. Кыш бабай сандыгыннан үз бүләген алырга бар җиңүчеләр дә килде. Термос, чәйнек кебек көнкүреш техникасына өстәп, алар беренчеләрдән булып җыр бүләк итү өчен сертификатка ия булды. Үзенчәлекле календарь да күңел радиосының үз тыңлаучыларына мәхәббәт билгесе. Кыш бабай сандыгы әллә исеме белән кешеләрне тартты. Сандыкның эчендә нәрсә барлыгын беләселәре килдеме? Телефоныбызның туктаганы юк. Әлеге акцияга бик нык дәрү килеп кушылалар, катнашалар. Бәйге төгәлләнгәннән соң да 2 сәгать дәвамында шалтыраулар килә безнең. 30 декабрьгә кадәр өлгерергә була, бүләкләр көн саен уйнатыла. Акциядә катнашу өчен күңел радиосын игътибар белән тыңларга гына кирәк. Сәрия Гарипова, Альберт Шафигуллин, яңалыклар.